Milletni сұрап тұрмайлар, тел турындағы графа буш қала. Халық саны исәпкә алу вакытында тагы нинди тәртип бузулары чорый? Ни өчен кайбер пунктлар махсус бетерелә? Туры эфирда таяну нуктасы тапшыру студияда Алмазга Фиятов исәмсез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәләрне инде һәр кайсыгыз да белә, килеш мәсьәләсе кызыл тимәгә басасыз. Килешсәгез ак һәм килсәгез яшелгә һәм ак нейтралитет билгесе. Без туры эфирда эшләгәнлектән сездән шалтыратлау да кабул итәбез. Телефон номерын сез экраннарыгызда күрә алачаксыз. Берничә көн калып бара, дөрестән дә халык саны исәпкә алу төгәлләнергә. Марат әфәнде, ниндидер нәтиҗәләр ясарга буламы инде? Менә ничек узды дип бәяләргә мөмкин? Ниндидер нәтиҗәләр ясау әле иртәрәк, әмма инде гомумән әйткәндә шуңар игътибарны юнәлтәсем килә. Бу елны инде айруча бу җан исәпне алу ниндидер шундый игътибарга лаек һәм инде бөтен җәмәгатьчелекнең ничек дип әйтим инде Игътибарын җәлеп итте һәм инде бик күп шау-шулар белән, бик күп хәтта скандаллар белән, мәсәлән, мин хәтерләмим узган елларда шундый информацион фон булганын. Һәм инде моның тискәре яклары да бар, уңай яклары да бар инде. Уңай якларын мин әйтәм, әлбәттә инде төп мәсьәләләр тел мәсьәләсе һәм милләт мәсьәләсе. Гомердә үзенең нинди милләт вәкиле икәнен булмаган кешеләр дә ниһаять бу мәсьәлә турында уйлана башладылар. Һәм инде тел мәсьәләсендә бер дә уйламаган кешеләр дә ниһаять менә бу чарада катнашканда ниһаять бу мәсьәлә турында уйлана башладылар. Уйлана башлаганнар микән? Андый сорауда аны турында әле без сөйләшербез. Илназ ханым, менә шуннан да мәгълүмат заманында яшибез. Менә 10 ел элек булган шулыганнан алдагы халык саны исәпкә алулар тыныч узды дип күп кенә кеше әйтә. Анысы әйе. Менә безнең тарафтан, журналистлар тарафыннан булсынмы, менә Бөтенья татар конгрессы тарафыннан башкарылган эш белән канәгатьмесез? Нәрсә дип әйтәсем килә? Менә моннан 10 ел элек булган халык саны исәпкә алу тыныч кына узды дип әйтмәс идем. Мин үзем анда катнашкан кеше буларак әйтәләм. Чагыштырмача. Ул вакытында шундый хаос белән әйбит. Тегендә кертмиләр, монда бармыйлар, булай дип язалар. Нәкъ шундый ук хәл ул вакытта да булды. Ләкин ул вакытта хәзерге замандагы сымак менә теге социаль челтәрләр, теге телевидение, хәзер бит инде барсы әйтергә, аңлатырга була. Мин хәтерлим әле узганында без 3 автобуска төялеп, Башкортстанга чыгып китеп, артистлар белән, анда барырга ярамыйлар, бер автобус борылып кайтып китте. Без барып берничә районда җырып кайтканыбызны нык яхшы хәтерлим. Инде бу елгысына килгәндә бит әле безгә бу ел ковидта комачаулады. Ләкин без менә бөтен дөнья татар конгрессы үзебезнең кулдан килгәнне эшләргә тырыштык. Безнең җитәкчебез Васил Шайхразиев, ул инде бик күп регионнарда булды, бик күп милләттәшләребез белән очрашты. Менә бүген дә ул төмәндә, Тубылда булды. Бүгенге көндә дә менә икенче урынбасар безнең Башкортстанда йөри. Инде башкарма комитеты җитәкчесе Данис Шакиров, ул бүгенге көндә Иркутскида. Әле һаман эш бара димәк. Һаман да эш бара. Һәм безнең әй шалтырату бар диләр, тамашачыбыз тарафыннан Гүзәлия ханым шалтырата диләр. Исәнмесез сез туры эфирда, рәхим итегез. Исәнмесез. Менә мин ике көн элек шалтыраткан идем горячелениягә. Килегез безгә, без үзебез улы кешеләр килә алмыйбыз инде, үзегез килмисезме дип хәбәр биребез дигәннәр иде. Әле һаман дагы менә көтеп утырабыз, килүче юк. Бу күпләрне борчыйдыр. Искәндәр, шуннан да хәзерге яңа заманда дип әйтик, бу елгы халык саны исәпкә алуда үч төрле үзеңнең фикереңне белдерә, үзеңнең милләтеңне һәм башка пунктларны билгеләргә була иде. Берсе электрон форматта, анда бөтен туганнарыңны да билгеләргә мөмкин син. Икенчесе, менә шул кеше килгән көтеп утырасың, һәм өченчесе үзең барырга. Менә буларның нәтиҗәсе нинди булыр дип уйлыйсыз? Һәм тамашачыга да җавап бирер идегез. Буларның нәтиҗәсе менә бүген генә Гөлсина ханым шалтыратты. Минем бүген кабул итү көне иде редакциядә. Гөлсина ханым шалтыратты Киров районыннан, Казанның. Ул әйтә, без 19 көнне бакчадан кайттык ди. Шуннан бирле өйдән чыкмыйча җан исәп алучыны көтеп утырабыз ди. Аның килгәне күренми ди. Инде без югында килмәдем икән дип күршеләрдән дә сорап чыктым ди. Бер күршегә дә килмәгәннәр ди. Бу олы яшьтәге кешеләр шуңа күрә беренчедән килмиләр. Икенчедән бу җан исәп алуның тагын бер әйберсе бар, аны кирәкмәгән шикелле оештыралар. Әйтик, полиция хезмәткәрләре бирә исемлек. Кайсы йортларга кирмәскә, анда не благополучный, анда исерекләр яши, анда бандитлар яши, анда усал эт бар дигән, ниндидер ни бирә. Аларны саннарга алмый, әйе. Халык саны алынмый шуның нәтиҗәсендә. Менә шул сезнең сүзләргә дәлил булып, бер аудио язма йөри интернетта, шуны да тыңлабыз, әле дәвам иттерербез. Бүген безгә наконец по переписи кеше килгән, перепись үткәрергә инде.
иптәшем әйткән инде, наконец безгә дә килдегез дип инде. Шуннан, сезнең бит монда берничә кабат килеп киткәннәр дип әйтә ди. Злая собака дип язып куйганнар ди инде, причина инде безнең. Без 2009-дан башлап эт асраган юк инде. Шуннан яра, ансы ерунда исемне, фамилияны сораганда, не керткәндә компьютер, неге планшет нәрсә инде аның кулында. Шулмы сез шул, туган көнегез шулаймы, шулай. И все, на этом. Шуннан иптәшем сораган, не булды да моны, шулай гына үтәмени перепись. Бүтәнен компьютер эшләп куя, дип әйтә ди инде. Шуннан иптәшем әйткән, татар дип яз безне. Без татар, башкорт дип язма. Это от нас не зависит. Дигәннәр дә киткәннәр. Менә шулай безгә эшләп киткәннәр әле бүген переписьне. Димәк, махсус эшләнгән. Аңлавымча, бу Башкортстаннан булды шалтырату, әйме? Шалтырату түгел, бу аудиоязма, аудиоязма Башкортстаннан йөри. Ул хәтта безнең үзебезнең Татарстан эшендә дә шушы әйберләр бар дип аңладым. Мин бу әйберне нәрсә өчен эшләнә, мин аңламадым. Аннан соң менә шул шалтыратучы әйтә. Мин ди Карим ди, телевизордан әйтеп торалар ди. Татар дип язылыгыз ди. Бик язылыр идек тә, килүче юк беренчедән ди. Компьютердан эшли белмибез ди. Үзебез барырга кая барасын белмибез, кая барып языласын әйтмиләр ди. Менә бу өлешен аның әле берничә көн вакыт бар бит. Моны телевидениега истә тотса әйбәт булыр иде монысы. Аннан соң тагын бер әйбер монда минем бер даими авторым бар инде, Илүсә ханым, ул шундый активный пенсионерка, ул бөтен эшләрдә дә катнаша. Быел халык саны алуда катнаша. Тагын шушындый ук аның проблемасы нәрсәдә? Киләм ди, бер бабайга сораулар буенча алып барам ди. Сез урыс телен кулланасызмы? Нидә көндәлек тормышта? Менә шуның татар телен кулланасызмы дип сораучы юк, ди, сораган сорау кертелмәгән ди. Ягъни татар теле турында, милләт үзеңнең милләтең турында, кирәкле милли ана телең турында сорау юк ди. Шуңа күрә моны кем уйлап тапкан, нәрсә уйлап тапкан, әйеме? Ни өчен эшлиләр? Беренчедән, ул халык саны алу, әгәр дә ул бөтен халыктан да сораштырып чыкканда, һәр кемнән сораштырып чыкканда гына, шул очракта гына аның нәтиҗәсе була кирәкле. Бүгенге көндә бу кирәксез акча туздыру һәм вакыт туздыру. Милләт мәсьәләсенә әле без аерым тукталырбыз. Социаль челтәрләр турында сүз булды. Нәрсә, шуннан да кайсы мәгълүматкә ышанырга, кайсына юк һәм шулай бит инде хәзер һәркем үз фикерен белдерә ала. Ул дөресме, ул дөрес түгелме, объективме? Ансы икенче мәсьәлә. Менә нәрсәләр белән очрашырга туры килде? Нәкъ менә интернет битләрендә без инде күзәтеп барабыз. Синең социаль челтәрләрендә дә шуннан да сораулар күп туа һәм бөтенләй мәгънәсез ниндидер фикерләрдә яңгыраган кебек тоелды. Иң мәгънәсезе минем өчен Дәүләт җырхам бию ансамблен белән берлектә әзерләнгән Татар иле исемле күргәзмә аркасында гади генә костюмнарда, гади генә үзебезнең Дәүләт җырхам бию ансамбле артистлары һәм шушы фотолар астында миңа бер кеше бик йомшак кына әйтеп, әйдә җаныкаем, син дә башкорт булып язылды инде, нәрсә монда экранда күрәбез безне. Һәм беләсезме, мине гомумән ул әйберләр бик борчуга салды дип әйтәм, мин моңардан чынлыкта көләм, ләкин менә кайбер кешеләрнең менә шушы рәвешле үзен тотуы, хәтта бу бит әле минем социаль челтәрләрдә, минем шәхси челтәрләремдә, шуңа күрә бу бик кызык. Һәм икенче видео мин аны TikTokка куйдым, ул Минтимер Шариповичның татар булып язылыгыз дигән менә видеосы, анда бүгенге көндә 1113 комментарий һәм ул 392 мең карау җыйды. Һәм андагы башкортларның активлашуына гомумән шок катам. Анда татарлар да бар, анда башка милләт вәкилләре дә бар, казаклар да хәтта яза. Азәрбайҗаннан милләттәшләребезнең язулары бар. Әмма дә ләкин менә гади генә ниндидер видеолар астында да шуның хәтле шау-шу куптарып, турадан-туры әйдә син дә башкорт булып языл дип шундый өндәүләр минем өчен бу беренче мәртәбә. Ләкин милләт мәсьәләсенә без һәрвакыттагыча инде зур игътибар бирәбез. Менә Марат әфәнде, ни өчен халык саны исәпкә алганда милләт мәсьәләсе беренче планга чыга? Бар тик безнең өчен генә шулаймы ул? Әллә бөтен ил күләмендә мондый хәл күзәтеләме икән? Әлбәттә инде безнең өчен теге фатирда су бармы, анда туалет урамдамы, эчтәме душ бармы, газ бармы? Бу инде аның хәтле хәзерге заманда инде актуаль мәсьәләләр түгел. Хәтта инде булса да кемнеңдер андый проблемалар ул бу җанисәп аркылы хәл итә торган мәсьәләләр түгел. Инде менә нәкъ менә шул туган тел һәм милләт буенча сораулар
алар бит бердән бер рәсми мөмкинлек булып тора. Башка рәсми кагазларда бер кайда юк безнең, милләт тә, туган тел дә бер кайда рәсми күрсәтелми. Чөнки дәүләт сорамый бездән милләтне. Шуңа күрә менә бу очракта гына без үзебезнең карашны билгели алабыз. Инде сез әйткән сүзләргә мин дә ул комментаторларны күзәтеп барам. Чын мәгънәдә ул фидакар кешеләрме, әллә акчага яисә ниндер башка ниләр белән. Чөнки карасаң, һәр кешенең 500 комментарий, я 1000 комментарий. Менә сезнең бармы вакыт 2000 комментарий язып утырга? Язырга да юк. Минеке дә юк. Менә шуңа күрә мин уйлыйм, ул теге фидакар чынлап шулай уйлый торган кешеләр түгел, ә ничектер махсус эшләнгән, махсус оештырылган кешеләр. Бу мәгълүмат җиткерү бәлки кемнәрнеңдер шул ук милли үзаңга тәэсир итү мизгеледер бу. Ничек уйлыйсыз? Бәлкем шулайдыр да, ләкин ничектер мәсәлән комментарий язып утырга эш кешесенең вакыты юк бит инде. Әлбәттә. Моны махсус эшләделәр, хәтта Башкортстанда шундый әйберләр булды. Галимнәр килеп төшәләр татар авылларына. Татар дигән милләт юк, ул әле революциядән соң гына барлыкка килгән. Шуңа күрә анда теге әйтик шул ук безнең галимнәребез, кайберсе теге язганнар бит инде татар түгел, болгар, мөселман болгар дип язганнар, әйеме, халкы дип язганнары да бар, арада шул ук Ризаэддин Фәхретдиндә дә бар ул, әйеме, шундый әйберләр. Шуңа күрә шушы әйберләрне алып күрсәтәләр. Сез юк, менә без башкортлар инде бар, безне аны Ибн Фатлан инде телгә алган, шул вакытта дип галимнәр килеп йөриләр, әйеме. Менә ни өчен, әйе, ни өчен хаталар китә, һәм менә ни өчен әлеге сәбәпләр чыга, моны без рекламадан соң ачыкларбыз. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таяну нокта тапшыруы, халык санын исәпкә алу турында сөйләшәбез. Без турыдан туры эфирдә эшлибез. Инде шалтыратучылар да бар һәм сез дә үз фикерләрегезне белдерә аласыз. Телефон номерларын экранда күрәсез һәм безгә шалтыратучылар бар иде. Менә кайларга мөрәҗәгать итәргә була, сорауларга җавапны каян табырга була дип. Аның өчен кайнар линия телефоны да эшли 221 78 78. Алда әле Казан шәһәре кодын да кулланырга тиешсез. Искәндәр әфәнде, рекламага киткәнче сөйли башлаган идегез, менә бу хаталар турында. Монда галимнәр килеп, алар калын китаплар чыгарып, әйеме, ыруларга бүлеп, анда татарларны сез фәлән ырудан, сез теге кабиләдән дип, бу инде теге полный индеецларны янә киткәннәр. Һәм безнең бит җавап юк шуңа, менә шул калын китаплар гына түгел. Без хәтта килеп, безнең галимнәребез барып әйтә дә алмыйлар. Җегетләр, безнең дәүләтчелегебез, безнең Болгар дәүләтчелегендә дә, Алтын Урда дәүләтчелегендә дә катнашыбыз бар. Әле безнең алай гына да түгел, сездән башкорттан аермалы буларак, безнең татарныкы гына булган. Татар 13-14 гасырда тулай формалашып беткәннән соң барлыкка килгән Казан ханлыгыбыз бар. Әйеме, шушы теге татар 14 гасырга формалашып беткән санала инде тулайым. Әйеме, ислам динен кабул итеп бүгенге көненә килгән булып санала. Казан ханлыгы инде чисто татарныкы гына, татар булып аталган халыкныкы гына, кавымныкы гына булып санала. Аны да әйтеп барып сөйләп кайта алмыйлар. Чөнки аларның анда безнекеләрне кертмиләр генә, гади генә ни бар. Менә шушындый әйбер бар. Шуңа күрә тарихи фактларга һәм без татарның каян килеп чыгышын, ул ниләрне, менә шул Башкортстан татарларының каян килүләрен аларга аңлатып ниндидер китаплар яздыкмы, җибәрдекме? Юк. Без матбугатта бүгенге көндә генә алындык. Менә без ничек? Сугышка бит аңа алдан әзерләнергә кирәк. Җан исәпкә дә шулай алдан әзерләнергә кирәк. Без аңа әзерләнмәдек алдан. Вакытта гына уянганыбыз, аның турында без шулай сөйләштек. Безнең шалтыратчы бар диләр, туры эфирда. Хәерле кич, тыңлыйбыз сезне, таныштырып китсәгез иде үзегез белән. Исәнмесез, Фәния апагыз булам. Нагорный бистәсендә яшибез. Халык саны алырга санаулы көннәр калды. Әле безгә кергән кеше юк, килгән кеше юк. Танышларыма да звонит иттем. Мәчеттә бергә җиргән танышларга звонит иттем. Юк, берсенә дә кергәннәр. Аңа да шул ук проблема, кызганыч. Шул проблема. Бездә Нагорный бистәсе бик зур бит ул, бик зур. Ул ярты Казан халкы яшәгәндә. Һәм электрон форматта гына тавыш бирә алмыйсыз икән, тагын бер тапкыр сезгә кайнар линия телефон тәкъдим итәбез. 221 78 78 сорауларыгызны анда җиткерә аласыз һәм бәлки инде шул шалтыратудан соң сезгә килерләр дигән өметтә торабыз. Каршы килгән идегез, Ләйсән, нинди фикергә каршы килдегез? Гомумән безнең тарихчылар йөрми дигән фикергә мин каршы килдем, чөнки алар чынлыкта анда барып карадылар бит инде, аларны куып чыгарган. Шуңа күрә гомумән без эшләмибез түгел. Монда миңа калса татарның ул хәтле провокацияләргә бирелергә теләмәве. Менә бу аклану түгел, бу чынбарлык. Чөнки без андый дәрәҗәгә төшмәгән һәм без үзебезне алай тотарга теләмибез. Чөнки безнең кемгәдер күршеләргәме, башкаларгамы без сезгә караганда дигән менә шушындый яхшырак, я булмаса борынгырак дигән безнең андый миссиябыз юк. Чөнки без аны инде күптән беләбез, без формалашып
икән һәм шуңа күрә безнең үз-үзебезне тоту дәрәҗәбез дә бераз гына югарырак. Һәм бу көннәрдә шул ук интернет челтәрләрендә Рабит Батулланың да кызыклы шул ук хакта сатира, юморлы фикерләре чыккан иде. Аны күбегез карагансыздыр дигән өметтә торам. Тамашачыларга да бер үзекне тәкъдим итик әле, аннан дәвам иттерербез. Тукай яза 30 миллион төрки халык яши. Тукай. Алыгыз, укыгыз, карагыз. Академик басма 4-нче том, 102-нче бит, астан 3-нче ел. 30 миллион төрки халык ди. 30 миллион төрки халык укымаса да ди. Минем әсәрләремдә ди. 10 миллион Идел буе татарлары укыган бит инде ди. Идел буенда 10 миллион. Тукай һавадан алып яза албый. Сибирдә күпме татар, Кырымда күпме татар, Москвада күпме татар, Петербургда күпме татар, аны кертми бит ул. 10 миллион татар. 19 елның 2 март Правда газетасында язып чыга. Кая куйык без бит СССРга ди, 30 миллион төрки мөселманнарны ди. Татарлар, башкортлар, уйгырлар, тегеләй, булай, тегеләй бөтенесен санап чыга бу. Хәзер 39 елга килеп җитәбез. Халык санын алу нәтиҗәләре билгеле. 39 елда. Компьютердан ачып карагыз, анда бар ул. Эме. Хәзер 30 миллион истә тоттыгыз. 30 миллион мөселманны. Хәзер Каракалпаклар, үзбәкләр, кыргызлар, балкарлар, Кавказдагы татарлар, кумыкларның бөтенесен бергә кушканда 15 миллион була. Калганы 15 миллион кем була? 15 миллион татар булып чыга. 39 елны гади арифметика белән санаганда 15 миллион татар. Кая киткән ул татар 15 миллион? Менә шуннан да сорау туа, кая киткән бу татарлар? Һәм соннарга бәйле без монда ниндирәк нәтиҗә чыгара алабыз? Марат әфәнде, менә шуннан да сон өчен көрәшү бара, сыйфат өчен көрәшү бара дибез инде, милли үзаң өчен көрәш бара. Көрәш сүзен гомумән кулланып буламы монда? Ну, агар да менә бу соңгы җан исәпне алсаң, әлбәттә монда көрәш бара. Без моны ачык күрәбез һәм инде ул көрәш бик теге начар сулар белән алып барыла. Хәтта инде татарларга каршы бик күп пычрак атылды, бик күп шундый бик начар эшләр эшләнде инде. Сез дөрес әйтәсез, бездә бит инде халыкта сүз бар, таш атсалар аш ат диләр. Шуңа күрә без юаш булсаң басарлар диләр. Ансы да бар инде, ансы да бар. Икенче ягда. Әмма без бит инде андый түбәнчелеккә төшә алмыйбыз. Шуңа күрә без мөмкин кадәр үзебезнең эшне әкрен генә эшлибез, салмак кына. Китаплар чыкты, без аларны таратабыз, әмма кызганычка каршы безнең менә оппонентларда кадәр ресурс, финанс ресурслар юк. Гөлназ ханым, моны дус татугына хәл итеп буламы әлеге мәсьәләне? Уртак сөйләшеп ничектер? Моннан бит инде шул бәхәсләрдән аңлашылганча бер якка ләни файда юк. Киресенчә әле зыяны гына салынырга мөмкин. Ул бит сөйләшүләр дуслык дәрәҗәсендә бара. Без бит кышкырышмыйбыз, сугышмыйбыз, сөйләшүләр бара. Җитәкчелек очраша, гади халык очраша. Алар бит беркайчан да берсенә берсе каршы килмиләр, әйткәләшмиләр, начар сүз әйтмиләр. Ләкин бәхәсләр туа барыбер. Бәхәсләр тумый калмый инде ул. Менә безнең бөтен дөнья татар конгрессында нәкъ шундый юк. Менә әгәр дә бәхәсләр килеп чыкса, безгә шалтыратыгыз, без ярдәм итәргә тырышырбыз дигән сүз аркасында безнең барлыкка килде менә шундый үзәк. Без Сергеев компаниясе белән төзедек килешү. Һәм инде бу 2020 елда төзелгән иде, чөнки халык саны алу күчәрә килде бит инде. Һәм менә бүгенге көндә 247 шундый дәгъва белдерелгән шалтыратулар булды. Хәл ителдеме алар? Хәл ителеп баралар, аның бар техник яктан да менә кемдер яза, битеге дәүләт хезмәтенә керә алмыйбыз диләр, телефон аша андый шалтыратулар да бар. Шалтыратуларның күбесе инде Башкортстаннан, Төмәннән, аннан булды Ульяновскидан һәм Сахалиннан. Нәрсәгә әзерләнергә безгә? Монда нәрсәгәдер әзерләнергә түгел. Бу әйберне без берничә дә алмыйбыз, чөнки бу беренчедән татар санын киметү элегелектән килгән. Менә Батулла бабай әйткән әйбер, ул 30-нчы еллар бит инде. 30-нчы еллардан соң безнең татарның, безнең зыялыларны, укылып чыккан яшьләрне читкә җибәргәннәр, башка төбәкләргә, безгә китергәннәр монда, башка халыкларны китергәннәр, белгечләрне. Нәтиҗәдә татарны шулай итеп юкка чыгару процессы барган һәм
монда без үрчимәгәнбез беренчедән, сугышта күбебез калган, анысы икенче әйбер, әйме? Һәм шул ук вакытта күпме безнедер безнең башкорт итеп язу процессы, ул инде совет чорыннан ук килгән әйбер ул. Заманында башкортлар шуның хисабына үзләренең санын арттырып, республикаларында теге күпчелекне тәшкил итәселәре килә. Россиянең үзенең интересы бар. Россия территориясында бары ике генә халыкның чынлап кулга тотарлык дәүләтчелеге булган. Ул урысларның һәм татарларның гына. Шуңа күрә әле Николо Макиавелли 15-нче гасырда ук әйткән, үзенең элеккеге дәүләтчелеге булган халыкны юк итәргә, аны йотарга кирәк дигән. Бу процесс, бу китап Сталинның сталь китабы булган, государ китабы. Менә шушы әйберләр, шушылар нәтиҗәсендә әйме безнең башкортка Мәскәү рөхсәт бирә, шушылай иттереп кыланырга, Мәскәү рөхсәт биргәч, башкорт инде рәхәтләнеп, җиң сызганып эшли. Ләкин без соннар белән эш итәбез бит. Менә татарлар икенче урында бара дибез, кемдер әйтә, кемдер артырга дип, ләйсә менә нәрсә көтә безне. Шуннан да нәтиҗәләр инде белгәнемчә киләсе ел ахырында билгеле булырга тиеш. Нәрсәләр үзгәрергә мөмкин һәм нинди нәтиҗә көтәргә әлеге халык саны исәпкә алына? Беренчедән мин татарлар икенче урында халык саны ягыннан калыр дип уйлыйм, чөнки башкача мөмкин түгел. Һәм әйтергә кирәк, монда бит әле башка милләтләрдә һәрвакыт татар нишли, татар нинди реакция белдерә дигән менә шундый әйбер дә бар. Без һәрвакытта да аны сиздек һәм күреп тордык. Нәрсә көтәргә? Беренчедән мин килешәм коллегалар белән, чөнки алдан эшләргә кирәк. 10 елдан 10 елга гына дус булып маташып, кыланып, теге аннары җан исәп җиткәндә сугыш дәрәҗәсенә җитү бу дөрес әйбер түгел. Һәм я инде без туганнар, я булмаса инде без туганнар түгел. Күрше булып кына калыйк та, матур гына һәр кайсыбыз үз җирендә эшләп ятсын. Әмма дә ләкин 1 миллион татар яши бит. Әмма мин аңлыйм, һәм хәтта менә безгә дә, минем хәтта үземнең подписчиклар арасында да нәкъ менә Башкортстаннан язучы яшьләр бик күп булды. Мин аларны бик кызганам, чөнки аларның язучылар арасында да хәтта менә без эшкә урнашканда, без башкорт булып язылмаган очракта без хәтта эшкә дә урнашалмыйбыз дип алар ачыктан-ачык моны әйтәләр. Шуңа күрә монда һәр даим теге җан исәпне көтмичә безгә һәр даим бу эшне алып барырга кирәк. Интеллигенция тарафыннан да, яшьләр арасында да, халык белән очрашып та менә нинди усуллар бар, без аларның һәр кайсын кулланырга тиеш. Бүген үк башларга кирәк. Ничек уйлыйсыз? Әлбәттә, безгә 16-сыннан инде яңа җан исәпкә әзерләнергә кирәк һәм эшне даими алып барырга. Чөнки без күреп торабыз, узган 10-20 ел дәвамында безнең оппонентлар дип әйтик инде алар даими эш алып бардылар, бик зур акча сарыф иттеләр һәм бик зур активлык күрсәттеләр. Һәм сез әйткән китаплар, алар бит менә теге чит илләрдә күрәсез, отельгә керәсең, анда тумбочкада Библия ята. Булар да шулай. Менә без Татарстанның бер районында килдек кунакханәгә, тумбочканы ачабыз, анда ул ак китап ята. Менә безнең китапларда Башкортстанда, Татарстанда, Россиянең татарлар яши торган һәрбер төбәктә безнең татар тарихы буенча, татар теле буенча китаплар һәрбер кунакханәдә булырга тиеш. Һәм әле монда милләтне билгеләү генә түгел, аның фактларда дөрес чагылуы да бик зур алып тора бит. Гөлназ ханым, менә күпмедер нәтиҗә ясап әйтсәк, халык санын исәпкә алуны дөрес билгеләүдә нәрсә таян ноктасы булып торырга мөмкин? Ул һәркемнең үзеннән тора. Менә мин татар икән, мин үземне бит татар дип яздырам. Ул һәркемнең күңелендә булырга тиеш, ул милли үзаң булырга тиеш. Мәсәлән, әгәр дә син татар телен белмәгән чакта да син милләтеңне татар итеп күрсәтергә тиеш дип уйлыйм мин. Бу һәрбер татарның ул бурычы. Изге бурычы, кыскача гына Искәндәр әфәнде. Миңа калса, бу соңгы ни булды, мондый җан исәп алу яки тагын 30-нчы елда булыр, аннан соң компьютерга күчәчәк. Ул вакытта инде фальсификацияларга мөмкинчелек калмаячак. Менә шушының өчен хәзер битереп калдырырга тырышалар. Мин Ләйсән белән килешәм. Без икенче халык булып барбер калачакбыз, чөнки халыкны күпме кыссаң, аның күбрәк шуның хәтле үзаңы уяна. Кешеләрнең үзаңы уянгандыр дип уйлыйм һәм мин милләткә ышанам әле. Ләйсән, кыскача гына ике сүз белән әйткәндә, нинди киләчәк көтә безне, үзгәрешләр кирәкме? кирәкме? Стратегия кирәк. Менә һәр даим кайсы министрлыкмы, ведомствомы, иҗтимагый оешмамы нәрсә белән шөгыльләнергә тиеш, теге 2 елда гына үзеңне җыеп алып, яңадыр ниндер идея тудыру ул бик авыр. Шуңа күрә салы стратегия гына менә татарларны татар итеп саклап калдыра алачак һәм монда күпмедер дәрәҗәдә үзаңга гына да бәлки калдырырга кирәк түгелдер. Чөнки хәзерге яшьләргә иң беренче булып кайсы идея керә башына, ул шулай итеп язылачак. Халык санын исәпкә алу, төгәлләнергә ни бары бүгенге көнне санамаганда 3 көн калып бара, һәр татар да үз милләтенә битараф булмасын иде дигән теләктә саубулашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.